Elimden hem Pinzat Atarlar isiminden Çin Köngül'den tebrik müziğinizi Yangi Yıl bilen. Яңа ел алып килсен яхшылык һәм яктылык. Яңа елда шатлыклы очрашулар күп булсын. Телим сезгә саулык, сәламәтлек, ак юл булсын, ак ел булсын, кояш булсын. Алла сезне сакласын. Тормышның ямен, тәмен табып, кадерле булып яшәгез. Гаилә бәхетегез син минчим балкып торсын.